Беләмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Әстерхан өлкәсендә Сабантуй гөрләде. Бездә инде 32нче ел Сабантуй бара. Удмуртиянең Воткинский каласында Аллах йорты ачылды. Мәчетнең салынуына түгел, имамның кылган хезмәтеннән күбесе тора. Чувашстан Республикасы Сөреле авылының бүгенгесе һәм киләчәге. Бәләкәй генә авыл дисәк тә, шундый эшләп, гөрләтеп яшәп яталар. Бер йортта 3 буын. Оренбургта яшәүче Юмакаевлар гаиләсе. Кайда укытучы да булабыз, кайда директор да булабыз без аларга. Чиләбе өлкәсендә татар бәйгеләре финалы. Балаларыгызны менә шушы сәхнәләргә алып килегез. Көчле булсын безнең татар халкы. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе белән башлыйбыз. Быел федераль Сабантуе уздырылмаячак. Моны коронавирус таралуы куркынычы белән бәйләп аңлаттылар. Сабантуе 18-19 июнь көннәрендә Ханты-Мансийның Түбән Варта шәһәрендә узарга тиеш иде. Бәйрәм онлайн форматта узачак. Самара шәһәрендә исә өлкә Сабантуе 12 июньдә узачак. Ул Гагарин паркында оештырыла. Стәрлетамакта Галимҗан Ибраһимов сыны ачылды. Ул Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак бүлеге бинасы каршында урнашкан. Галимнәр һәм язучылар аллеясында урыс, татар, башкорт һәм чуаш халыкларының 4 галим һәм язучысының сыны куелган. 3 июньдә Казанда Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы узачак. Ул 3 көн дәвам итә. Җыенда Россиянең 72 төбәгеннән барлыгы 1200 дин әһеле һәм кунаклар чакырыла. Форумда интернет челтәрендә эшләү, татар телен саклау, мирасын өйрәнү һәм мәдрәсәләр эшен оештыру мәсьәләләре күтәреләчәк. Пленар утырышта Рөстәм Миннехановның катнашуын көтәләр. Форум Болгар җыены белән тәмамланачак. Татарстан дини нәзарәте карамагындагы Аксакаллар шурасы хәтер көнен уздыруның яңа форматын тәкъдим итә. Алар һәр ел Шәввәл аеның 13нче көнендә билгеләргә җыена. Мөселман календаре нигезендә ел саен аның датасы үзгәреп торачак. Моңа кадәр Казан ханлыгын югалтуны искә алып уза торган хәтер көнен октябрь урталарында билгеләп үтелә иде. Алабугада урта гасырда төзелгән мөселман һәйкәлләрен археологик яктан өйрәнәчәкләр проектны оештыручы Камил Купай сүзләренчә, һәйкәлләрнең сакланышына мониторинг үткәрү һәм саклау эшенең ничек куелуы турында махсус хисап язылачак. Нурлатта татар теле дәресләренә йомгак ясалды. Быелгы уку елында дәресләр 3 мәчеттә үткәрелгән. Аларда 100гә якын бала, яшүсмер һәм өлкәннәр катнашкан. Балаларга махсус сертификат тапшырылган. Оренбург шәһәрендә татар кызы 2021 бәйгесе узды. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар дәүләт драма театрында 9 кыз үз көчләрен сынады. Төп җиңүче дип Зарина Масалимова танылды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбызны экранда күрәсез. Әстерхан өлкәсендә Сабантуй гөрләде. Ул берничә мәйданда Әстерхан шәһәре, Канга һәм Җәмәле авылларында узды. Чарада Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев катнашты. Быел Сабантуйлар нинди төсләр, бизәкләр белән башланды? Халык бәйрәмне ничек кабул итте? Хәзер без сезгә Әстерхандагы хезмәттәшләребез ярдәме белән әзерләнгән видеоязманы тәкъдим итәрбез. Сабантуй бәйрәме хәйрле булсын. Россия регионнарыннан иң беренче булып Әстерхан Сабантуе старт ала. Аннан инде калган өлкәләрдә милли бәйрәмебез башлана. Мондагы бәйрәмнең бай тарихы бар. 32нче ел Сабантуй бара. Халык рәнде ул безгә туй кебек уза инде. Бөтен халык, Әстерхан халыгы ул бәйрәмне бик яраттылар. 5 җирдә уздырсаң да 5 җирдә халык була. Ул бездә инде бердәмлек бәйрәме. Ничегә дигән, что бездә инде Әстерхан өлкәсендә халык дуст торсыннар дип
шул бәйрәмне уздырабыз. Инде әйткәнебезчә, быел Сабантуй 3 җирдә Әстерханда, Канга һәм Җәмәле авылларында узды. Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев, Әстерхан өлкәсе губернаторы Игорь Бабушкин белән бергә бәйрәм узган урыннарда булып, халык белән аралаштылар, кутладылар. Беләсезме, бүгенге көндә Әстерхан җирендә татар халкының иң яраткан бәйрәме Сабантуй. Шуңа күрә сезне һәрберегезгә дә шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Сабантуйларыбыз мөбарәк булсын. Амин. Инде бәйрәм рухы хиссе бөтен дөнья буйлап тарала. Алда Сабантуйларда очрашырга язсын. Бәйрәм белән хәерле дуслар, кунаклар. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Әстерхан өлкәсе. Удмуртиянең Воткинский каласында татарлар саны күп түгел, әмма гасырдан артык тарихы булган мәчетнең ишегенә бер кайчанда йозак эленмәгән. Инде яңа мәчетле булдылар. Ул шәһәрнең архитектура бизәкләренең берсе, ә иң мөһиме мөселманнарга гыйбадәт кылыр, дини белем өстәр урын. Аның тантаналы ачылышыннан Удмуртиядәге хәбәрчеләребез репортажы. Воткинскийда бу 3нче мәчет. Тәүгесе 1872 елда салынып, агачтан була. 1901 елда кала татарлары айрым мәхәлләгә оешып, таштан яңа бина төзелә. Булгавыр еллар җилләре аңа кагылмый. Воткинск мәчете башка урыннардагы кебек ябылуга дучар булмый. Салынганына гасырдан артык булган бина тузып, заман таләпләренә җавап бирми башлый. Воткинск татарлары яңасын салырга ниятлиләр. Иске мәчеттә анда намаз укуы бигрәк кысык иде, без хатын-кызларның бүлмәсе сәндерәдәгенә иде. Хәзер беренче катта якты, күңелле, матур, урын җитәрлек барыбызга да. Бик шатланабыз баңа саңа. Мөселманнар эшмәкәрләргә рәхмәтле. Төзелеш чыгымнарын алар үз өсләренә алып, мәчет ел ярымда сафка баса. Эшмәкәрләр исә урта хезмәтебез диләр. Халык җиткезде. Без бик шат. Карна бу матур мәчетне салдык, битне ят түгел кешеләр алдында, чтобы без тоже альянсы булдырабыз. Җомга көннәрне 100 кеше, 120 кеше буладыр. Хәзер күбрәк җиргә тырышырлар. Мәчет ачу тантанасына килүчеләр арасында Айрат Хәбировның әнисе дә бар. Яңа мәчетле булуларына да, игелекле ул үстерүенә дә куана. Куанышы күп булсын, җилләр тыныч булып, мәчетләргә халыклар йөрсен, мәчетләр һәр вакыт булып торсын. Бик сөенәбез, карап тормыйбыз мәчетебезгә. Дизайны да яхшы, төзелеше яхшы, нурлы. Дәрәҗәле кунак. Россиянең югары мөфтие Тәлгат Тәҗиддин иске бинаны да хәтерли. 1978 елда ул биредә бер ай практика уза. Ислам дине турында күбрәк белү теләге белән аны өйләренә дәшеп алучылар да була. Аннан соң 40 елдан артык вакыт узган. Тулы бер буын урта яшькә җиткән. Тәлгат Тәҗиддин чыгышын мәчет салуда көчен керткәннәргә дугалы рәхмәтеннән башлый. Мактау кагазлары тапшыра. Котлаулар, бүләкләр һәм теләкләр күп булды. Ул безнең динебез һәм телебез сагында торучы булсын иде. Монда дин сабаклары гына түгел, татар телебезне дә сакларга, аның өчен дәресләргә йөрергә кирәк. Воткинскийда бүген 3000 татар гомер кичерә. Мәчеттә дин сабаклары укытыла. Шулай булсынга, мәчетләрен саклаганнар да бит. Тарихларын барлап, китап та чыгаралар. Инде яңа бинага намазга чакырып азан яңгырый. Хәер, мәчет ишекләре узган елның күзендә үк ачылып, мөселманнар гыйбадәтләргә йөри башлаган иде. Һәр мәчет игътибар үзәгендә ди Тәлгат Тәҗиддин. Шәкертләрне җибәреп тордык. Бухарада укыганнарында Үзбез Россия Ислам университетын Уфада 89 елда ачтык. Андагы шәкертләр bütün мәчетләребез буенча июнь айында практик үтәләр, балаларны укыталар. Воткинск мәчете имамы Мөхәммәд Нур хәзрәт үз вазифасын җиренә җиткереп башкаручы, тирән дини белемле шәхес. Көздән мәчеттә дин сабакларын яңартырга ниятлиләр. Удмуртиядән Фанзилә Салихова, Нәздир Нигъманов, Татарлар. Дәвам итәбез. Чувашстан Республикасы дигәч, күз алдына Шыгырдан, Тукай, Урмай кебек зур татар авыллары килеп баса. Кәсепле, милли җанлы, бай рухлы халкыбыз яши ул салаларда. Алар күпләргә үрнәк. Ә бүген сезне республиканың Ялчик районында урнашкан Сырыйлыгә чакырабыз. Татарлар тапшыруының төшерү төркеме бу салада тәүге тапкыр. Алда санап үткән авыллардан аермалы буларак, Сырыйлы зур түгел, эшкуарлар да юк дәрәҗәсендә, әмма бик бай тарихы бар. Затлы ул кызлар биргән җирлек ул. Сырыйлыгә килүебез дә авыл нигезләнүгә 350 ел тулу уңаеннан иде. Теманың дәвамы Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Мен сезгә карап торам, ләкин монда менә торылып карагыз, бүтән 3 ел үткәннәр. Балалар кая? Менә Сырыйлыгы, Сырыйлы авылы, Сырыйлы мәчете. Менә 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 Сырыйлы мәчете. Менә
Bağlar kaya. Мен көп жерлерде болам, көп жерлерде шығыш жасайм. Мына шулай өлкөнлер отыра, мен айтам, 10 yıldan kim oturacak bunda? 20 yıldan kim oturacak bunda? Татарстан язучылар берлеге әгъзасы шагыйрь Рифат Жамал Сөриле халкының иң авырткан җиренә басты. Бүген авылда 186 кеше гомер кичерә, шуның 48-е 80-не узган, иң яшенә 6. Мәктәп 8 ел элек ябылган. Авылның 8 баласы 3 чакрым ераклыктагы салага йөреп укыйлар. Чуваш Республикасында Сырайлы кебек татар авыллары бар, юк дип әйтә алмыйбыз. Шул сорау өстендә инде без барлык кешебезне куеп Хардиния нәзарәт белән берлектә халкыбыз белән башка еш очрашып, балаларыбызны тәрбияләп, оныкларыбызны тәрбияләргә, нигезләребезне саклап калу йөзеннән бергә эшләргә планнар карыйбыз алдагы көндә. Бүгенге чарада инде шул именно Сыр иленең бүгенге хәлен күрсәтергә, дөрестән дә әзрәк уйланырга да вакыттыр. Нигезебез нинди хәлдә икән дип. Күршеләрне шикерләтеп яшәп ята, әния безнең нигезебез монда икән дип. Бүгенге чараны Милли мәдәниятләр төбәгара фестивале дип атаганнар. Ул 3 өлештән тора. Беренчесе Татар милли авылы кичә, бүген иртәгә дип аталучы фәнни-гамәли конференция иде. Чара Чабаксар, Казан кунаклары, шушы төбәктә туып үскән шәхесләр катнашында үтте. Сөриле тарихына багышланган аерым чыгышлар тыңланылды. Авыл рәсми документларда 1670 елда искә алына, ләкин Сөриле 1552 елда ук нигезләнгән ди өлкәннәр. Мында Казан жагыннан келген мырзалар келген алдан. Сура ялыннан Янсуринск ишмырзалар келгеннер. Алар шушында жыйылганнар. Колхозлашу чырларындан соң 26 еллардан соң бу авыл бик каты зур бер күмәк, бер хуҗалык булып китә. Менә шул сугышка хәзер чырларда да бу авылда ул вакытта 850 кеше яши, 186 хуҗалык була. Шул вакытларда бу авылның Гаязов Абдулла Гаязович дигән рәисе Марс колхоз дигәнне җитәкләп бара. Менә шушы җитәкчелеге аркасында сугыш чорында шушы безнең колхозчылар исеменнән Гаязов Абдулла исеменнән фронтка жаңа истребитель самолет алып бирә. Танык алып биргә акча бирә, һәм бик күп акчалар, игеннәр биреп, күп атлар җибәрәләр. Бу авылдан 226 кеше сугышка китә. Шуларның 116-сы сугыш кырында батырларча һәлак булып калалар. Киләчәктә авылларның үсешенә ил күләмендә игътибар кирәк. Эш урыннарын булдыру мөһим ди Фаик әфәнде. Бүген Сөриленең бердән-бер эшкуары бар. Авылдагы һәр эш аның ярдәме белән башкарыла. У нас два основных направления. Это животноводство и растениеводство. Работаем на 1945 гектаров земли. Количество крупнорогатого скота более 700 голов. На сегодняшний день у нас в предприятии работают 27 человек. Мы очень дружно живем, и татары, и чуваши, и русские. У нас многонациональное предприятие. Бүгенге конференция үз нәселен барлаучылар өчен дә истәлекле чара булды. Айрат Ганиев Казаннан, чыгышы белән Әтнә районыннан 2013 елда шәҗәрәсен эшли башлагач, нәсел җипләре аны бу авылга китерә. Минем бабайга хәтле эш булган баба монда мулла булганнар. 100 елдан артык, 115 ел менә бу авылда. Указной мулла иске Тинчәледән җибәрелгән Хамидулла мулла шунда килеп урнаша, шушы авылга. Хамидулла мулланың малае Абдугани, Абдуганиның малае Җамалетдин. Менә шул Җамалетдинның гунугы булып чыган мин. Чараның конференция өлеше 2 сәгать дәвам итте, иң соңда резолюция кабул ителде. Сырайлы авылының тарихы китабын булдыру һәм дә бу авылны нигезләү үтсә һәм имам хезмәтен башкарган имамнарыбызның истәлек такталарын булдыру мәчетебез янында һәм дә шулай ук бу авылда укып үзенең яшьлеген үткәргән академик Миначев Хабиб Миначулының истәлекле тактасын мәдәният йортына кую һәм республикада аңа багышланган һәйкәл кую турында резолюцияга тәкъдимнәр булды. Һәм конференцияны 3 елга бер тапкыр уздырырга дигән тәкъдим белән чыктылар. Рәсми өлештән соң кунаклар шушы авылда гомер итүче 81 яшьлек Рифкат абыйның бакчасына юл алды. Гади генә түгел ул, 1985 елда бөек җиңүнең 40 еллыгы уңайыннан сугышта һәлак булган 120 солдат истәлегенә аллея булдыра, 120 агач утырта. Монда минем бу гордость, потому что безнең җырттан әти, абый
Şevkat çıkanlar, tırmış ihtiyacımın etisi tozu sorun. 4 kişi bizden şuşa Aliye de aların isimliginde kuva güse. Mene şulay bizden avul halkının kemen ürgen, min şulay verde birdim indi nitip. Mene %19 durumda %20 kuva kuturtup, barsına ni imen oytu. Зиратларны, һәйкәлләрне карап торуда да һәр чак ярдәм күрсәтергә әзер ул. Киң күңелле, бай рухлы шул безнең халык. Бүгенге көннең тагын бер матур өлеше тел ачкычы әдәби конкурсы иде. Конкурста катнашучылар татар телендә шигырь, проза, мөнәҗәт, бәйтләр укыдылар. Күңелне җанны шисарта, уйлата торган хай бит ул. Менә нәрсә бирәсең шушы мөнәҗәтләр әйтү? Минем bu münəccətlər aytı күңелемдә шундый шатлык бирә, что минем алда бара торган профессиямда шул җырлау профессиясе булыр дип уйлыйм мин. Авыллар бер-берсенә ярдәм итешеп яши. Чарада Чуашстанның бик күп сәнгать осталары катнашты. Әдәби конкурстан соң Сөриле халкы гөрләтеп сабан туй уздырды. Шын теләктән, шын йөрәктән шундый матур итеп ашкынып килдек бу авылга. Үзебезнең менә татар икәнебезне күрсәтәсебез килә. Татар телендә, татар җырлары белән рәхәтләнеп сөйләшеп, матур итеп яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Гөлия Садыкова, Татарлар, Чуашстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Бер йортта 3 буын. Оренбургта яшәүче Юмакаевлар гаиләсе. Кайда укытучы да булабыз, кайда директор да булабыз без аларга. Чиләбе өлкәсендә татар бәйгеләре финалы. Балаларыгызны менә шушы сәхнәләргә алып килегез. Көчле булсын безнең татар халкы. Бер йортта 3 буын. Татар халкында элек-электән берничә буын бергә гомер кичергән. Хәзер бу сирәк күренеш. Бүген без Оренбург өлкәсендәге Чесноков авылында 3 буынны берләштереп яшәүче үрнәк Юмакаевлар гаиләсендә булырбыз. Моның өчен сүзне Фирүзә Әбсәләмовага бирәбез. Иң өлкән һәм хөрмәтле кешеләр Роза апа белән Мәхмүт абый, кызлары Руфия, кияүләре Дмитрий, аларның балалары Вероника, Вадим, Виолетта белән бергә гомер итәләр. Без 7 кеше яшибез бер семьяда менә. Балалар тәртипле булса, тыңласалар, кайда укытучы да булабыз, кайда директор да булабыз без аларга. Роза белән Мәхмүт Юмакаевлар бергә 57 ел яшиләр. 3 балалары аларга 7 ынык, 4 ыныкчык бүләк иткәннәр. Роза апа гомере буе колхозда эшли, алдынгы хезмәт иясе. Мен дояркадан ассиминаторда булып эшләдем, аннан соң заведующий булып та эшләдем. Мәхмүт Юмакаев намуслы, тырыш, гаилә һәм йорт җанлы кеше. Ул да колхозда хезмәт куя. Алдынгы механизатор, күп бүләкләр иясе. Вакытны юкка сарыф итәргә дә күникмәгән бу гаилә. Алар һәр вакыт үз тырышлыклары белән көн күрә. Терлек тә асрыйлар, кышкырт та үстерәләр. Руфия Юмакаевларның төпчекләре. Хәзер мәктәптә музыка һәм информатика укытучысы, ә балалар бакчасында музыка җитәкчесе. 24 ел элек Дмитрий Гыйлметдин улына кияүгә чыга. Хәзер инде 3 балалары бар. Руфия гаиләсе белән нигез йортта төпләнгән. 3 поколения булгач төрлесе, у каждого свое мнение. Төрле вакытлар белән, но в основном всегда все хорошо. Барыбыз да бер мнениегә киләбез. Алар бөтен нәрсәгә дә булышалар. Уроклар белән дә, ашатырга да, без шулай яшибез. Бергәләп, озак шулай яшәргә булсын. Дмитрий рус исемле татар егете. Алдынгы механизатор, теле конкурсларда җиңүче, ышанычлы тормыш иптәше. Армиядан шул кайтуга 94 елдан бирле механизатор булып эшлим. Шушы ивелгәнне инде. Тырыш акыллы ата-анага Ходай шундый ук балалар да бирә. Вероника университетны кызыл диплом белән тәмамлый. Җырчы. Вероника али спорт белән дә мавыга. Күп санлы медальләрне район өлкә чаңгы ярышларында яулый. Патриот һәм честь отрядлары сафында сугышта һәлак булган солдатларның күмелгән урыннарын эзләп табуда катнаша. Находили родственников, связывались с ними, они приезжали, либо мы приезжали и передавали уже останки, чтобы их захоронили. Роза апаның әтисе Сәйид Даминов та 1941 елдан алып 1945 елга кадәр сугышта була. Орден Отечественной
войны второй степени, медали за 2 года боевые заслуги под Сталинградом. Соғыш біткәч тәлі ол, маршал Георгий Жуковны машинада ерді. Жуковны көргәш беден әткесін яман зор кішіні көргенсің. Ол вақытта аны бек зорламылар ешол қызым dedi. Юмакаевларның уртанчы уллары Радик белән киленнәре Светлана шулай ук Чеснокауда яшиләр. По профессии техник-электрик. Ну, электрик был всего щелга наша. Потом шлядом инженер был, теплотехник. А потом именно начал работать на себя. Кайнанам белән кайнатам бик яхшы. Әнкә безнең яман тырыш. Үзенә эш тауып тора ул. Безнең 2 балабыз бар. Кызыбыз Виктория и улыбыз Денис. Кудагыйларыбыз бик әйбәт. Бүтән эшләрне бергә эшли торган, мал суйсак, бер эш эшләсәк, виш эшләрне бергә эшлибез. Юмакаевлар бер артлы туган 2 малай һәм 1 кызларын хезмәт сөючән, тәртипле ярдәмчел итеп тәрбиялиләр. Кызганычка каршы зур уллары Алик кына якыннарын кара кайгыга салып 30 яшендә вафат була. Тормыштан яшәүдән бер кайчанда туеп булмас. Бүгенге көндә Чеснокауда яшәүче Роза апа белән Мәхмүт абый мул тормышта эш буынны берләштереп яшәүче матур күркәм гаиләләрнең берсе. Юмакаевларга бүгенгедәй бәхетле тормыш теләп калабыз. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Девам итәбез. Нәни тамчылар, нәни инҗиләр, нәни батырлар, татар егете һәм моннан 10 ел элек Чиләбедә старт алган татар кызы. Бу бәйгеләрнең төп миссиясе милли традицияләрне, гореф-гадәтләрне популярлаштыру һәм саклау. Үсеп килүче буынга ата-бабаларыбызның рухи мирасын тапшыру максатыннан хәзер сәхнәгә әбиләр дә чыкты. Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы искиткеч әби дип аталган тагын бер төбәк конкурсы оештырды. Бәйгеләрнең берләштерелгән бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булды. Бәйгедә катнашучылар зур сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Уңышка ирешү өчен киңәшләр бирелә. Берничә сәгатьтән соң быелгы конкурсларның төп титулына кем лаек булачагы ачыкланачак. Бу юлы сәхнәгә беренче тапкыр әбиләр чыга. Мин горланам. Я горжусь нашими бабушками, потому что, несмотря на их возраст, на их занятость, отдаленность их населенных пунктов от Челябинска, да, это 3-4 часа езды, они приезжали. Бәйгедә катнашучыларның кара ак фотосурәтләре үткәнгә кайтара. Конкурсның барлык сынау турларын узып, 11 әби, абруйлы жюри һәм тамашачылар алдына чыкты. Аларның яше төрле, 52-дән 80 яшькә кадәр. Тормыштагы кебек үк, бу конкурста да әби янәшәсендә оныклар. Сәхнәгә нәни тамчылар бәйгесе финалистлары чыкты. 5 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар әбиләргә күчтәнәчләр тапшырдылар. Буыннар дәвамчылыгы, тамашаның төп идеясы әнә шундый иде. Иң-иңнәрне сайлау өчен жюри әгъзалары киңәшкән арада Татарстан Республикасы президентының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиле Хайдар Гыйльфанов тантаналы рәвештә бүләкләр тапшырды. Татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә керткән зур хезмәте өчен ТСРның 100 еллыгы медале белән Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Мәхмүт Шәрәфетдинов бүләкләнде. Бер ай элек бакыйлыкка күчкән композитор Рафаил Бакировның бүләге аның улы һәм оныгына тапшырылды. Я бесконечно горжусь тем, что я его продолжение. И я даю слово продолжать в том же духе, поднимать татарскую культуру. Бәйге нәтиҗәсен ясарга да вакыт җитте. Конкурста катнашучыларның барысы да Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессынан һәм игънәчеләрдән бүләкләр алды. Бәйгеләрнең берләштерелгән бәйрәме тәмамланды, әмма сәхнәдә хисләр дәвам итте. Үземнең татарларыма әйтәсем килә, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклагыз, балаларыгызны менә шушы сәхнәләргә алып килегез. Когда объявили победителей, я прям рада была, у меня прям слезы потекли. Я хочу еще пойти в весенние цветы. Россия күләмендә мәсәлән татар әбиләренең мин хәтерләмим шундый конкурс булганын. Миңа калса бөтен Россия буенча бу менә шундый конкурсларны татар кызы кебек алга таба дәвам иттерә кирәк дип. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Тапшыруыбызны Госман Сәдә сүзләре белән төгәллибез.
Ялгыз калсаң юлда учак тергез. Учак янса, юлдаш табылыр. Учагыңнан учкан очкыннардан зәңгәр күктә йолдыз кабыныр. Янып яшик милләттәшләр, исән-имин булыгыз.